Помощь мында, помощь. Нинди ярдәм кирәк сезгә? Юридический ярдәм, юридический кирәк. Эш буенча ярдәм кирәкмиме? Иш да, украинский паспорт белән бер кем эшкә алмый. Китегез дип әйтәләрме? Когда приехал кит. Украина. Мин татар үзем. Украинада шулай булмады. Анда нам Монда килгәндә сезгә бер нәрсә вәгъдә иттеләрме? Эш табабыз, яшарсыз дип әйттеләрме? Айтылар да. Бер кем ярдәм бирми. Сельсоветка бардым, ярдәм бирегез сельсоветка. Чернышевский совет. Тоже бирмиләр. Юк, миндә бездә җай юк, бу юк. Сез хәзерге вакытта кайда яшисез? Чернышевкада. Анда йорттамы яисә кулай торактамы? Временно, анда временно торам. Уже хозяйка ищу квартира түләргә акча юк. Вот мен шулай икте несовершеннолетний бала бар. Несовершеннолетний. Аларга да рөхсәт. Камиля 8-нче сыйныфта укый. А Бакир колледжда укый, строительный, Дербышкада. Аларны да җибәрәләр. Җибәрәләр, акча юк. Сез Украинада кем булып эшлидегез? Каменщик, строитель. Монда инде сезгә эш андый тәкъдим Юк, бар, иш только язда бар. Мине алмый, мин уже 60 яшь. Мине алмыйлар ишкә. Сез хәзерге вакытта нәрсә сорыйсыз? Ярдәм бирсен, и хатыны депортацию отменить, чтобы отменил депортацию. Миндә юк сострадание, сочувствие юк. Документ карайлар, юк, давай. Кире китте бит алар. Син мин татарин, мен татарин килдем. Нет, давай.